Кирәкме ул, кирәк түгелме, нинди мөмкин преимуществосы бар, тагын нәрсә эшләп бетерәсе бар бу нәрсәдә, программа продукт. Хөрмәтле коллегалар, Рамил Сафарович, менә без Яңа тормыш хуҗалыгы территориясендә инде безнең Яңа тормыш хуҗалыгына ике авыл керә, Яңгул һәм Көшкәт. Основном безнең производство Яңгулда хәзер, элек Көшкәттә комплекс бар иде. Менә 1 октябрьдән дуңгыз бетте. Безнең Тиз бетерә туры килде, судка бирделәр, сәлдәләр. Заманында 3920 гектар сөрүлек җире бар иде. Россия үсеп килгәндә быел 72 7200 тонна ашлык җыеп алдык. Шул ук вакытта инде менә кукуруз суктык, 440 тонна инде. Аны киптергәч где-то 300 тонна кукуруз калды инде. Бу чыгыш 70 70% чыкты инде. 13 мең тонна сенаж хәзерли алдык. Аннан соң менә кукуруз бер 50 гектар тирәсе калды инде. 9 мең тонна тирәсе кукуруз әзерләрбез. Терлекчелеккә килгәндә безнең 2000 баш мөгезле терлек бар инде. Әйтеп киткәнемчә, дуңгыз бар моңарчы. Менә дуңгыз 1 октябрьдә бетте. Безнең ике җирдә урнашкан, менә монда аста һәм өстә. Өстә анда безнең өстә где-то